اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'alaga barcha kamil hamd sanalar loyiqli. Ул гына bir haqiqiy ilah, аңа гына ибадат кылырга кирәк, аннан гына сорарга, аннан гына өмет итәргә, аңа гына тәвәккәллек кылырга. Чөнки ул гына бар нәрсәне бирүче һәм haqiqiy файда китерүче. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде, кем генә аның юлыннан барса, аңа иярсә, ул адашмас. Әгәр дә кем аның юлыннан тайпылай икән, аның юлын өйрәнми икән, ул кушканча яшәми икән, ул һичшиксез адашачак. Шуңа да Пәйгамбәребез өйрәткәнчә, Пәйгамбәребез менә кылган дуаларны да өйрәнү безнең өчен бик мөһим. Шуңа күрә менә Пәйгамбәребез дуалары дигән цикл дәресләрне дәвам итәбез. Бүген тагын бер Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең күп вакытта кыла торган дуасын алырбыз. Ул Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Анас ибн Малик исемле сахабадан риваят кылына. Һәм без дә бу дуаны ятлап, Аллаһ Тәгаләгә ялварсак, безнең инде тормышыбыз тагын да ямьләнеп китер, тагын да Аллаһка якынаерга бер сәбәп булыр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм еш кына Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә торган булган. Ничек әйтеп? Аллаһумма инни аъузу бика минал аҗзи вал касали вал җубни вал харами ва аъузу бика мин фитнатил махья вал мамати ва аъузу бика мин азабил кабр. Нәрсә дигән мәгънәгә ия бу дуа? Аллаһумма инни аъузу бика, и Раббым, дөреслеккә мин сиңа көчсезлектән, заифлектән, ялкаулыктан, куркаклыктан, картлык хәлсезлегеннән һәм дә исән вә үлгән вакытта фитнәгә дучар булудан һәм кабер газабыннан саклауны сорап сыенам. Хәзер инде һәрбер сүзне аңлатып китәрбез. Нәрсәне аңлатасың бу? Иң беренче Аллаһумма, и Раббым дип Аллаһка мөрәҗәгать итәбез. Инни, дөреслектә мин, аъузу, ауз, ягъни сыену. Менә Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, безне сакласын дип, ягъни якласын дип. Бит инде берәр көчле кеше икән, әйтәбез, үз канат астыңа ал әле, һәр вакытта мине якла әле, сакла әле дип әйтәбез бит шулай бит. Монда ауз, без Аллаһ Тәгаләгә сыенабыз, ягъни саклау, яклау сорыйбыз. Һәм карагыз, нәрсәләрдән иң беренче минал аҗз. Аҗз ул көчсезлек, ягъни заифлек. Эшлисең килә берәр хәерлекне булдыра алмыйсың. Көчең җитми. Коръән яклап чыгасың килә, көчең җитми, хәтер начар, шулай бит. Гыйлем алырга мәдрәсәгә керәсең килә, уже еллар үткән, булмый. Яки чит илләргә барып, гарәп телен өйрәнәсең килә. Әмма көчсез, ягъни мөмкинчелегең юк. Мәчеткә дә йөрисең килә, намазларга. Мәсәлән, аяклар авырта, аякларың сызлый, бара алмыйсың. Я башка төрле ширләр бар, бара алмыйсың. Ягъни көчсезлек, заифлек. Икенчесе инде вал касал, ялкаулык. Шулай ук
бик якын инде заифлек белән дә инде. Әмма ялкаулык нәрсә? Ул булдыра ала. Хәтере дә яхшы аның, тырыша икән, укый икән, яклый ала. Мәчеткә дә бара ала, аягы да бер нәрсә дә авыртмый, укырга да бара ала, мәдрәсәгә дә керә ала. Шулай бит. Әмма ялкаулана. Теләми. Мәсәлән, бүген дәрес бар мәчеттә, әмма ялкаулана. Чөнки телефонда утыру, ул рәхәтрәк шулай бит. Коръән тотуга караганда яки китап укуга караганда. Диванда, җылыда өйдә рәхәтрәк. Мәчеткә, мәдрәсәгә барып, мәсәлән, 1 сәгать, 2 сәгать, 3 сәгать укуга караганда. Шулай бит, анда бит инде игътибар белән тыңлап, нәрсәләр язып, утырырга кирәк. Утырып кара әле 3 сәгать телефонга кермичә, шулай бит, өйдә бит рәхәт, яки телевизордан кино карамыйча. Менә бүген көндә дә инде менә шушы ялкаулык безне бик каты артка өстери. Чөнки кайбер кешеләрне әйтәсең, менә мәчеттә дәрес бар, әйдә кил, Коръән укырга өйрәнерсең, динеңне белерсең. Мин телефоннан да тыңлыйм инде хәзер. Тыңламыйм аны телефоннан да. Алай гына аклана гына. Чөнки әгәр дә кешедә ниндидер теләк бар икән, һәм монда дәрес бар икән белә, ул телефон дип утырмый, анда омтылачак, барачак. Шуңа күрә менә бу ялкаулык та Аллаһка итагать итүдән ераклаштыра. Менә духа намазын калдырырга шулай бит. Өстәмә төнге кыямул лейлләр укырга, төнге намазлар укырга, нәфил уразалар тотырга, бигрәк тә менә кышкы вакытларда шулай бит вакыт бик нәрсә безне тотып кала? Ялкаулык. Иренәбез без, нәфисебезне әзрәк җиңәсе килми, көрәшәсебез килми нәфис белән. Һәм шушы ялкаулыкны да җиңәргә ярдәм итә кем? Аллаһ Тәгалә. Үзебезгә аны җиңәлмибез җәмәгать. Шакра сорарга кирәк, Раббым ялкаулыктан арындыр мине. Бөтен нәрсәгә тырыш булып бетеп булмый. Идеал булып, кулыннан да эш килә торган тырыш буласың име, китап укырга да тырыш булырга да, гыйлем юлында да тырыш булырга, бөтен нәрсәдә дә тырыш булып бетеп булмый. Әмма син сайларга тиешсең, үзеңнең юлыңны, менә нәрсә синең була, нәрсә синең талант бар дигәндә, нәрсә сиңа Аллаһ төшкән, менә шул юлда, изгелек юлында инде намаз уку, ураза тоту, Коръән укыганда бөтенебезгә дә тырышлык кирәк. Әмма дөньяви яктан караганда, менә Аллаһ Тәгалә нәрсә ачкан, шул юлдан инде барырга тырыш булырга кирәк. Әмма бөтен өлкәне дә биләп алып бетереп булмый. Һәм өченчесе вәл-җубни. Җубни ул куркаклык. Ягъни батырлыкның каршысы. Чөнки мөселман кешесе батыр булырга тиеш. Хаклыкны әйтүдә дә шулай бит. Башка төрле игелекле гамәл кылганда да. Менә кайбер кеше эшенә килә, урнаша, һәм куркак булу сәбәпле начальниктан, кешеләрнең сүзеннән, кешеләрнең каравыннан курку сәбәпле нишли? Кайбер Аллаһ яраткан изгелекне калдыра. Мәсәлән, намаз вакыты җитте, кеше нәрсә әйтер инде дип, кеше сүгер инде, кеше кырын карар инде дип, намазның вакытын чыгара. Аптавикка әйләнә, шулай бит, кич белән кайтып кына укый. Ни сәбәпле? Куркаклык сәбәпле. Әгәр дә инде батыр булса, курыкмаса, бу минем динем, Аллаһ миңа бурыч иткән, кеше нәрсә әйтсә дә, шыпырт кына инде бара, беркемгә мишәйтми, хикмәт белән инде үз намазын укый. Кешеләр нәрсәдер әйтсә дә, җайлап матур гына аңлата. Афу итегез, бу минем Аллаһ каршында бурычым, мин моны үтәргә тиеш. Чөнки ризык бирүче дә, эш бирүче дә, сәләт бирүче дә кем? Аллаһ Тәгалә, начальник түгел. Начальникны Аллаһтан өстен куярга ярамый. Һәм Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен син ул гамәлеңне үтисең икән, кеше сүзенә карамастан, Аллаһ сине бәрабәр күтәрәчәк дәрәҗәңне. Күп кенә безнең намаз булсынмы, даже садака бирү, кемгәдер менә ярдәм итәсе, акча чыгаруда кайбер вакыт курку сәбәпле бирми калабыз. Бирсәм инде, үземә калмый инде. Бирсәм инде, үз гаиләм бер нәрсә куркыта, нәрсәдән? Факирлектән, ачлыктан.
Сининнан да 1000 тәңкә биреп, 5000 тәңкә биреп фәкыйрьләнмисең. Но бәрабер күңелдәге менә шушы куркаклык мал чыгарудан куркытып кала. Һәм уйлыйбыз, шушы калдырган 5000-без анда, 10000-без ничектер безгә бер байлык китерә, фәкыйрь булмаска бер сәбәп дип уйлыйбыз. Һәм уйлыйбыз, шулай итеп садака бирмәү, Аллаһ юлында өлеш чыгармау безнең өчен хәерле дип уйлыйбыз. Ни сәбәпле? Куркаклык аркасында. Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла яхсабанна аллазина ябхалуна бима атахумуллаху мин фадлихи хуа хайрул лахум." Һәм уйламасыннар ди, Аллаһ биргән шушы малдан өлеш чыгармыйча саранланып калу, шулай бит алар өчен ул хәерле дип ди. Юк та, алай дип уйламасыннар да Аллаһ Тәгалә. Имран сүрәсенең 180-нче аятында. Бәл хуа шаррул лахум, белсеннәр дә алар киресенчә аларга ачар гына ди. Син мөмкинчелеге бар икән Аллаһ юлында сарыф итәргә, Аллаһ юлында ниндидер өлеш кертергә, шулай бит. Мәсәлән, мәчетнең анда утын түләргә, мәчетнең газын капларга, мәчеткә анда берәр кирәк-ярак алып бирергә, яки мәдрәсәгә берәр инвалидка, мохтаҗга коляска алып бирергә. Аллаһ ризалыгы өчен, шулай бит. Һәм алып бирмәдең икән, сөйлисең, бу миндә калды, бу миңа хәерле. Юк ди, алай уйламагыз ди. Чөнки бәл хуа шаррул лахум, мөмкинчелегем булып та бирмәү ди, ул сиңа киресенчә зыян гына ди. Сиңа начарлык кына ди. Бәл хуа шаррул лахум. Һәм нәрсәдә андыйларга са ютаввакуна ма бахилу бихи яумал кыяма. Бу саранланып калынган нәрсәләр ди, муенына уралыр ди. Мөмкинчелеге бар бира алайды, гаиләсенә дә, малына да зыян килмәйди, әмма куркып биреп калмаучылар ди, шушы муеннарына уралыр ди. Чөнки фәкыйрьлеккә төшерүче шулай бит. Аллаһ Тәгалә генә. Аллаһ юлында бирү өчен Аллаһ Тәгалә бер кайчан фәкыйрь итмәячәк. Аллаһ юлына мал сарыф итү бер кайчан сине мискинлеккә төшермәячәк. Киресенчә бәрәкәт кенә иңәчәк синең малыңа. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте бит. Аллаһ юлында биргән садака ди, Аллаһ юлында тоткан мал ди, ул малны киметми ди. Фәкыйрьлеккә төшерми, киресенчә арттырагына ди, бәрәкәт бирә ди. Һәм дүртенчесе вал харами ди. Картлыкка, ягъни көчсез, хәлсез картлыкка ирешү ди. Чөнки менә бу картлык хәлсезлеге, ул картлык бөтенебезгә дә килә, бөтенебез дә моннан кача алмый, шулай бит. Әмма картлыкның да төрле рәвеше була ала. Кемдер 80 яшендә дә үз акылында йөгереп йөри егетләр шикелле, шулай бит, яки кызлар шикелле инде әбиләр булса. Хәтере дә яхшы, акылы да менә дигән. Кайбер кеше инде 70 яшендә бетерешеп кичкә-мешкә генә йөри. Акылы да китә, теләсәң инде сүз дә сөйли, шулай бит. Менә бер тормыштан мисал китереп китәсе килә, менә укыганда бер укытучы бар иде. Аңа 80-нән узган иде инде. Бабай 80 ничә яши. Ана шул оныклары китерәләр иде. Һәм кара 80 ничә яшендә бер кая карамыйча сәгатьләр буе дәрес бирә иде. Сорау бирәсең, җавап бирә. Уйлап кына карагыз. 80 ничә яшендә әле дә институтка килеп дәрес бирә. Әле әйтәләр үзенең дә аның классында беркем русча әйтсәк прогуливать итмәй, бөтенесе килә иде. Чөнки шундый атаклы, зур алимебез булганга күрә. Әлхәмдүлилләһ, менә безнең җирлектә дә бар бит инде шулай бит, авылларда менә 90 яшьлек бабайлар бар, машалла, теге намазларга йөриләр, 2-3 намазга киләләр, кайберләре 5 вакыт намазга да. Һәм үз акылында Коръәнен дә укый, вагазын да сөйли, намазын да басып укый. Әйткәнемчә, кайбер кеше инде 60 яшендә дә, 70 яшендә дә бер нәрсәне хәтерләмәскә, кешенең ярдәменә мохтаҗ булырга мөмкин. Кайбер кеше бер үзе дә бер кемнең ярдәменә мохтаҗ булмыйча яши ала. Әмма җәмәгать менә картлык көнендә шундый үз акылыбызда булырга теләсәк,
90 яшьтә дә инде намазларыбызны басып укыйсы килсә, менә яшьлектән үк үзебезне кайгыртырга кирәк нәрсә белән? Гыйбадәт белән. Әгәр дә без яшьлегебезне Аллаһ өчен саклыйбыз икән, яшь вакыттан ук намаз укыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә шушы намазыбыз сәбәпле Аллаһ Тәгалә безнең сәламәтлегебезне саклаячак. Чөнки хәдисләр бар. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кем яшьлеген Аллаһ өчен сакласа, картлык көнендә аны Аллаһ саклар диде. Һәм бит инде менә Тирмизи җыентыгында килә торган сахих хәдистә дә бар. Ихфазилла яхфаз. Аллаһны саклас, Аллаһның шикләрен, Аллаһның динен саклыйсың, Аллаһ сине саклар ди. Ягъни тән гыйбадәтләре белән Аллаһка табынсаң, буйсынсаң, итагать итсәң, шулай бит картлык көнендә синең сәламәтлегеңне Аллаһ саклаячак. Син 90 яшендә дә, 80 яшендә дә намазыңны басып, уразалар тотып, гомер кичерәчәксең. Акыл, хәтер шулай ук 80 яшьтә дә, 90 яшьтә дә шәпски булсын өчен нишләргә кирәк? Менә галимнәр инде киңәш итәләр, күп итеп Коръән укырга. Менә яшь вакыттан ук алып, картлык көнендә дә менә Коръән укыйсың, һәр даим Коръәнне укып, өйрәнеп торасың икән. Бу шулай ук акылның зәгыйф булмавына, акылның зәгыйфләмәвенә бер сәбәп булып тора. Mesela галимнәребезгә карасак, Абдулмалик ибн Умайр әйтә, "Абқанназ акулан караатул Кур'ан" ди. Кеше ди үз акылында калды ди, кем ди? Коръән укып торды ди. Яки Шаби рахимахулла әйтә, "Мен караал Кур'ан лам яхраф" ди. Кем ди Коръән укыды ди, аны акылы ди бузылмады ди, акылы сәламәт калды ди. Акыра җәмәгать, акылыбызны, зиһенебезне картлык көнендә дә саклыйсыбыз килә икән, нишләргә икән? Күп итеп Коръән укырга. Коръәнне өйрәнергә. Гарәпчәсен укыйсың, тәфсирен укыйсың, ятларга маташасың. Теге бер тормышта мисал бар бит инде, бер бабай, 70 яшьлек бабай мәчеткә дәрескә йөргәндә. Әмма бер нәрсә исендә калмый икән, теге дәресне үзләштерә алмый икән. Миннән булмый дип, бездә бит инде шулай. Муалlim сәнне өйрәнергә бу бабайлар киләләр, бер-ике дәрес укыйды, миннән булмый дип кайтып китәләр, шулай бит. Бу бабай да шулай кайтып киткән. Әмма кайтып барганда өенә, арганда хәле беткәндә ял итәргә юл кырыена утырган. Һәм нишләгән? Күргән. Тамчы танып тора икән. Ташка. Һәм тамчы ташка тама, ташта из калдырган. Кара. Һәм уйлан кара әле. Күп кичкенә генә тамчы ди, нинди калын, авыр, каты ташка ди из калдырган ди. Битти гыйлем ди битти тамчыдан да авыррак ди. Минем күңелем, калбым, йөрәгем ди таштан да йомшаграк ди. Димәк ди, мин тамчы кебек әз генә ди тамдырып, әз генә ди күңелемә салып, йөрәгемә тамдырып торсам, ул бит инде бәрбер из калдырачак ди. Кире торганда мәчеткә кайтып киткән. Һәм Аллаһ Тәгалә озын гомер биргән бу кешегә, һәм гомеренең соңгы 100 елга хәтле яшәгән, шушы 100 еллыгына бик зур үз җирлегендә галимгә әйләнгән бу кеше. Нишләгән? Айтканда әз-әзләп кенә бер аят, кичкенә генә бер хадис өйрәнә, ятлый башлый. Мәсәлән, бит инде Кул хуаллаһу ахад. Шулай бит, көн сайын кабатлап йөрсәң, кул хуаллаһу ахад, кул хуаллаһу ахад, кул хуаллаһу ахад, бәрбер ятлыйсың. 70 яшьтә дә булсаң да, 80 яшьтә дә булса да. Аллаһу самад, Аллаһу самад, Аллаһу самад, Аллаһу самад көне буе кабатлап йөрсәң, бәрбер ятлана ул, шулай бит. Чөнки ятлаган сайын без бит русча әйтсәк, напрягаться итәргә яратмыйбыз. Теге рәхәтлек кирәк безгә. Әз генә авырлык туды икән, әз генә булмый башлады икән, су миннән булмый дип ташларга, кашырга гына йөрибез без. Бит әзрәк кенә тырышлык күрсәтсәк, пенсия чыккач та Коръән укырга өйрәнеп була. Бар бит инде тормыштан бик күп, мисал 70 яшьтә дә безнең җирлектәге әби бабайлар бар, Коръәнне ятлап чыгучылар бар. 80 яшьтә дә Коръән укырга өйрәнеп, арабча Коръән укучы әби бабайларыбыз бар. Бар бит. Чөнки сорасаң, Аллаһ Тәгаләдән ихлас күңел белән теге бәлеш ашап
садақа йөрү нияте белән түгел, кайбер кеше пенсия чыкка ярак һөнәр булыр дип, шундый ният белән өйрәнеп, шуның белән бит укымакчы була. Юк, Аллаһтан савап өмет итеп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешим әле дип, әҗрен туплап җәннәткә кирим әле дип, чынлап ихлас күңел белән өйрәнсәң, Аллаһ Тәгалә Коръән укырга да өйрәтә, сүрәләрне, дуаларны ятларга да ярдәм итәчәк. Шуңа күрә менә Аллаһ Тәгалә дә шушы хәлсез картлыктан безгә сорарга кирәк. Картаймыш көнендә дә кешегә мохтаҗлык төшмәсен өчен, үз акылыбызда, үз зиһенебездә калыр өчен һәм нәрсә ди? Ва аузу бика мин фитнатил махья вал мамат. Раббым ди, саклау сорыйм ди, исән һәм үлгән вакытта да фитнәгә дучар булудан. Ягъни сакласаң, ягъни тормышыбызда тормыш фитнәсе нәрсә? Шушы дөнья ләззәтенә алдаланып, төрле фитнәләр, төрле шәһвәткә ияреп китү. Ягъни төрле гөнаһлар кылу. Чөнки дөнья матур, аны тотып карап була, тәмле ул. Ә бит савапны тотып карап булмый. Бабай гел әйтә, их ди, менә ул теге саваплы эш эшләсәң, уң як җилкән аусыны йөди, гөнаһлы эш эшләсәң, сул як. Шулай күреп сизеп булса ди, ибадат кылу, изгелек кылу җиңелрәк булыр иде. Булай ди, дөньяны бит тотып карап булгач, аңа ди алдаланып кирип китү җиңелрәк ди. Шулай бит, изгелекне, савапны күреп булмагач, аны кеше бик кылырга омтылмый. Әмма җәмәгать менә шуның белән аерыла да инде. Дөнья матур, шулай бит, тотып карап була, ашап була, тәмле, күреп була. Әмма ахирәт ул яшерелгән. Шуның белән дә сыналабыз. Күрмичә, менә без әҗр савапка ихлас күңел белән омтылабыз икән, шушы дөнья фитнәсеннән имин булса, шулай бит, ул вакытта Аллаһ Тәгалә безгә инде җәннәт бирәчәк. Әгәр дә бу дөньяның фитнәсенә алдаланмыйча, итәгатьтән ярак булмаса. Дөнья бит бик фитнәле, шулай бит. Кешегә гел күңел ачу кирәк, гел җыр-моң, концерт кирәк аңа, гел рәхәтлек кирәк, гел видеоны да теге вәгазьләр, файдалы дәресләр тыңламый, аңа җин теге комиклар кирәк. Ну рәхәт. Шуны карап, нитеп ял итәргә. Әгәр дә нәзрәк кенә напрягать итәргә кирәк, баш эшләтергә кирәк, уйланырга кирәк, якларга кирәк, җитдилек кирәк икән, нәфес уже теләми. Һәм нәрсә ди, үлем фитнәсе ди? Җәмәгать менә шайтан иң көчле гаскәрен җибәрә, бөтен көчен куя, кеше үлем түшәгендә булганда. Ул тели аның кафир булып, атеист булып, Аллаһны инкар итеп үлүен. Шунда безгә ныклык сорарга кирәк, бигрәк тә үлгән вакытта. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Әл-әъмалу би-хаватим" ди. Соңгы гамәлләре безгә карап ди, безгә нәтиҗә чыгарылачак. Шуңа күрә менә кемдер уйлый, ла илаһа иллаллаһны әйтеп үләчәкмен дип. Әгәр дә һәр вакытта ла илаһа иллаллаһ дип телен күнекмәгән икән, шулай бит, һәм шушы ла илаһа иллаллаһ нәрсәгә чакыра, шуның белән яшәмәдең икән, аны әйтү җиңел булмаячак. Җиңел булачак кемгә? Кем ла илаһа иллаллаһны гер әйтеп һәм шуның буенча яшәде икән, Аллаһ аңа җиңел әйтәчәк. Әмма кем инде ла илаһа иллаллаһ кушканны үтәп яшәмәде икән, шулай бит. Һәм бу сүзне гомумән никахта бер тапкыр әйтте дә, бүтән телгә дә алмады икән, Алла сакласын бу моны үлгәндә дә әйтә алмаячак җәмәгать. Чөнки шайтан бик каты тырышлыгын куячак бу кеше кафир булып үлүен. Шуңа күрә җәмәгать, бу үлем фитнәсеннән Аллаһ безне сакласын. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтеп, иманлы рәвештә Аллаһ хузурына күчергән насыйп итсен. Һәм соңгысы нәрсә ди? Ва аузу бика мин азабил кабр. Кабр газабыннан сакласын. Җәмәгать, бу бик куркыныч. Чөнки кабр газабы ул хак. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Муснад Имам Әхмәд хадисләр җыентыгында килә. Хәсән дәрәҗәсендә хадистә: "Я юханнас, кешеләр, истаиз билла мин азабил кабр." Аллаһтан саклау сорагыз ди, Аллаһка сыйыныгыз ди, кабр газабыннан ди. "Фа инна азабил кабр хакк" ди. Чөнки кабр газабы ул хак ди, дөрес ди. Кеше кыямәт көне хәтлек кабердә газапланып ятачак, әгәр дә ул җәһәннәм әһелләреннән икән. Менә бер хадистә бар бит. Бухари җыентыгында килә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям
ике кабер арасыннан үткәндә әйтә. Нәрсәдә? Иннахума ла ю'аззабани ва ма ю'аззабани фи кабирин ди. Ике кеше газапланып ята ди. Әмма буларның икесе дә бик зур гамәл өчен газапланмый ди. Ягъни бик җиңел иде бу тормышта бу нәрсәдән тыелып калырга кешеләргә. Нәрсә иде ди? Әмма хадухума факана ла ястатир мин ал-баул ди. Беренчесе ди, хаҗатын үтәгәч, кеше яки олы йомышын үтәгәннән соң истинҗа алмый ди, пакланмый ди су белән. Бит инде бәдрәфкә бардык икән, туалетка инде шулай бит хаҗатыбызны үтәдек икән, олы йомышны яки кеше йомышны инде безгә истинҗа кылырга кирәк. Су белән юып алырга. Су булмаса инде салфетка, шулай бит кагаз белән. Әмма бу ваҗиб булып тора. Бу чисталык, бу паклык, бу гигиена, бу көндә инде табиблар да киңәш итә. Төрле ширләр кирмәсен өчен. Хәтта менә диндә булмаган табибларга барсаң, аларның офисында дигәндә, аларның өендә шулай ук тора нәрсә гигиенический душ, шулай бит. Һәм алар да әйтә, бу да бик күп ширләрдән саклый ди, бик кирәкле гамәлле. Һәм ул безнең динебездә дә бар, хәтта нәрсә белән куркыта, кабер газабы белән. Әгәр дә син истинҗа алмыйсың икән, хаҗатың үтәгәч, ягъни нәрсә ди? Кабер газабы. Кабердә ди азапланып ятачаксың ди. Җиңел гамәл бит. Хәдәрәтне эшләдең анда, кымган беләнме, хабитин җайлы тегендәй сиптератынан басып, пыш-пыш итеп сиптереп юып та аласың шулай бит. Бик җиңел. Һәм икенчесе нәрсә ди? Ва амма ахару факана ямши бин намима. Наммам нәрсә ул? Кешене дошманлаштыру. Барада бу синең турында шулай дип сөйләде. Шулыктай кешегә барада, теге кеше синең турында шулай сөйләде дип бер-берсенә ара-каршы дошманлаштыра, сугыштыра. Бу наммам була. Ике кеше арасында сүз йөртүче була. Кешеләрне талаштыручы, дошманлаштыручы. Тыелу бит җиңел шулай бит. Просто сөйләмисең бер-берсе. Теге начар сөйләсә дә, моңа әйтмисең шулай дип әйтте дип. Просто и всё китте. Җиңелме? Җиңел. Әмма кем шуларны эшли икән, истинҗа кылмый, чистармый, пакланмый икән хаҗатын үтәгәч, һәм ике кешене нишләтә икән, дошманлаштыра икән, моңа инде кабер газабы була. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы дуаны һәр вакытта да кылырга, ятларга Аллаһ Тәгалә безгә тауфик бирсен. Ничек итеп? Аллаһумма инни аъузу бика минал аҗзи вал касали вал җубни вал харами ва аъузу бика мин фитнатил махья вал мамат ва аъузу бика мин азабил кабр. И Раббым, дөрестлектә мин синнән көчсезлектән, ягъни заифлектән, ялкаулыктан, куркаклыктан, картлык хәлсезлегеннән, исән һәм үлгән вакытта фитнәгә дучар булудан һәм кабер газабыннан саклауны сорап сыенам. Аллаһ Тәгалә барчабызда имин кылсын, шушы афәтләрдән, шушы авыртулардан, шушы фитнәләрдән, шушы азаптан. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.